Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламәтлекләре шикле булган кешеләргә матди гына түгел, рух ярдәм дә бик мөһим икәнлеген ассызыклады. Кемнәр язмыш сынавы нәтиҗәсендә шушындый хәлгә тарган, аларга сабырлык теләде. Чыгыш ясаучылар арасында районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин да бар иде. Дөньяның никадәр кадерле икәнен белергә, исән кеше үзен сәламәтлеге шикләнгән кеше урынына куеп карасын иде дигән фикер җиткерде. Һәр барчаларыбыз да үзебезнең телебез белән, гамәлебез белән кешегә нишләргә телибез, файда китерергә телибез. Хәтта менә бу куелган әйберләр дә шулай бит инде. Кемдер үзенең кулы белән теккән, кемдер ясаган, кемдер тапкан, кемдер җыйган, шулай бит. Һәм белик, шушы әйберне алган вакытта, яки ниятләп үзебезнең акчабызны, малыбызны, яки үзебезнең яшәгән коллективтагы малны салган вакытта ниятлик. Нәрсәне? Я Раббым, менә бу минем малым, сатуның, алуының дәрәҗәсен бирдим, һәм теге дөньяда көтәргә насыйп әйләдем. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов соңгы елларда инвалидларга дәүләт тарафыннан ярдәм артуын, гомумән җәмгыятьнең аларга йөз белән борылуын әйтеп китте. Хәйрия мәгариф учреждениеларында ел дәвамында оештырыла. Димәк, киләчәк буын мәрхәмәтле, шәфкатьле булыр дип ышанабыз. Әлеге марафонда барлык мәгариф учреждениеларда елда актив катнаша, теләп катнашалар. Тагы бер өстәп кенә әйтәсе килә, без инде бу өлкәдә системалы эш алып барабыз. Һәр укытучы, һәр сыйныф җитәкчесе, һәр балалар бакчасындагы тәрбияче иртән килеп кергән нарасыйга һәммәсе дә без бергә дип кулын суза. Һәр сәламәт кешенең күңелендә мәрхәмәтлелек хисләре уятып, инвалидларга мөмкин кадәр ярдәм оештыру җәмгыятебезнең бурычы. 1 декабрьдә 10-сына кадәр шу инвалидлар декадасы үткәрелә. Билгеле, бу декаданың максаты менә мөмкинлекләре чикле булган кешеләрнең проблемаларын җәмгыятькә күпмедер тагылып аларның игътибарын юнәлтү, аларның проблемаларына күңел күзләрен күреп, янәшәдә безнең кемнәр бар, алар безнең ярдәмгә мохтаҗ дигәнне тагы бер кат җәмгыятькә җиткерү. Иганәчеләр арасында адреслы ярдәм белән килгәннәр дә шактый булды. Без бергә дип аталган хәйрия марафоны күңелгә үтеп керлек җырлар, шигырьләр белән үрелеп барды. Хәйриялек елга бер тапкыр, бер көн генә түгел, ел дәвамында дәвам итеп, һәркемнең күңелендә игелек хисләре, ярдәм итү теләге туып, мөмкинлекләре чикле кешеләрнең азга гына булса да хәлләрен җиңеләйтеп, бәйрәм ясый алсак иде. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.